Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Егетләр Султан калана борда менә шушы җәмгыятьнең Акбар сарайының игътибар бирү кешеләргә амин кишилек нитә менә ярышларга бару аларга ул тоже мөмкиндә күп игътибар дәләтә. Егетләр ягыннан да тренерлар алу, аларга игътибар бирү. Менә барсы да инде елдан ел җыелып килгән менә 18-19 ел рәттән уже чемпионлар әзерләп бер елда калган юк. Менә ул тәҗрибәләрдә җыела торгандар инде ул. Чемпионнар чемпионнан нәрсәсе белән аерыла. Сезнең яраткан үзегезнең әйткән сүзегез бар инде. Һәрбуынның үз көрәшчесе бар, менә үз заманында Илнар Әхмәтҗановның үз стиле бар, Ранил Габдрахмановның дип, Раил Нургалиевның һәрбер чемпионның үз стиле бар. 90-нчы еллар бүгенге чемпионнар нәрсәсе белән аерыламы ул көрәш? Көрәшне кайда үргә сайын көрәш җайда сайын шул көрәш үзгәреп килә икән. Һәрбер ул көрәш үзгәрмәдер, һәр кеше үзенчә көрәшне үзенчә аңлый. Физиологик төзелеше, кешенең төзелеше дигән аңлавы дигән эшләү сәләте дигән төрлечә. Потому что кешенең төзелеше һәм кабул итү төрлечә, шундыктан ул төрлечә. Алдагы чорларны кыдаган бүгенгелектә аерыла әлбәттә, конечно. Аларны бер-берсе белән тиңләп тә аеруда да, чагыштыру да дөрес түгелдер. Берничә дә булмый алай. Берничә була алмый. Потому что аерылып тора берсеннән берсе. Һәрберсе үзенә генә хас сәләт, үзенә аерым бер сифат бар. Әйе, менә берсе белән чагыштырып булмый. Әхмәтҗанов белән Раилне чагыштырып булмый. Әхмәтҗанов бик күп тапкыр үсенешләргә кирәк булса, Раилгә күрсәтән, шунда электрик ала. Аның эшләү сәләте аз булса да, икенче сифатан кеше. 18-17 яшьлек егетләр аларның сәләтен тану өчен узак вакыт кирәкмәй, тик аларны чемпион итү өчен, үз юлын ачу өчен аларга. Узак вакыт кирәк. 3-4 елдан да кирәк түгел. Һәр менә районнан килгән алар яңадан сүтеп җыярга дигән шикелле кирәк. Алар үзенчә камилләшкән, һәрбер хәрәкәткә аларның һәрберсен үзенә җайлаштырырга, бер кешенең фикеренә, хәрәкәтенә кереп утырган бер хәрәкәтне аны үзгәртергә хайранга кирәк. Ул мышсының хәтер бар да, шуңа хәтерләп калган, аны үзгәртеп яңадан икенче халәткә кертү бик җиңел түгел. Сүтеп җыярга кирәкмәгән көрәшчеләр дә бар, әйтеп, кайсы районнарны атый аласыз, менә яшьләр белән әйбәт эшли дип. Менә теләчләр бик матур алар әзерләп бирәләр инде шикелле, алар да шикелле. Балта шикелләр матур гына менә спортташларда киләләр матур егетләр. Барысында инде һәр бер тренер карашы үз бар, үзенчә үз сәләтләрен менән күрәсең, шуңа бар кешене камилләштерәнең бөтенләй төрле сифатлар бар. Көч ягымы, җитезлек ягымы, или менә сузылучан, асыгылучанрак кайсына һәр берсендәге алымны төрлечә көч сифатына, җитезлеккәме, или көндәшнең көчен файдалап эшләүме, һәр берсенең һәр кем монда тренерның үз сәләте, үзенең карашы, үз ничек күрә индәштә. Келәмгә атлаган бөтен кешедән көрәшкә ясап булмый торгандыр ул. Көрәшчеләре генә дә бардыр арада. Бар. Без аны менә бер чыккан китапта матур итеп yazan. Кем үзенең өстендә үзенең сәламәтлеген или үзенең физик ягын гатырга килә, кем уже шунда профессионал көрәшче булырга килә. Аның сәләте бар икән, ул эшли икән, ул дисциплина була. Кемдер шул көрәшчеләр янында йөреп, үзен икенче төрле хистә, үзенең физик яктан ныгыта, менә ул бүленә шулай. Бер җирдә дигән бар да чемпион булып бетә алмый. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.